Башкортостанда быйыл һау инеү өчен махсус урыннарның саны 192-гә yetkirилде. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсем Әжданова. Һау фидле кагыйдәләрен без бүген Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортостан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Ленария Малезинова белән иткә төшерәбез. Хәерле көн. Һаумыгыз. Шулай итеп, төп яңалыкка тәүдә кагылып китәйек. Ленария Малезинова ул да булһа сәртмактагы вакыйга. Хәл контрольдә тотыламы? Һуңгы яңалыктар нинди? Сындала безнең бит инде осрактыр кәлде Стәрлетамактагы бер оешмалы. Ул безнең республика җитәкчелеге контролендә барлык ошо хәл теркәлү менән МЧС хезмәткәрләре тиз ярдәм машинаһы вакытында барып йетте һәм вакытында ярдәм күрһәтелде. Бунда инде 41 кеше зыян күргән. Әле уларның барыһы дәваханала, кемдәрләр инде Уфага алып киленде. Хәл контрольдә тотыла һәм артабанда бында тикшерү эшләре алып барыла. Шулай булган, зыян күрешләр тизрәк һауккан дигән теләктәбез. Ял көндәрендә ничек үтте? Койма ямгырлар булды, мөгаенда һау буенда ниндидер осрактар теркәлмәгәндер. Койма ямгырлар булу сәбәпле, сынында ла әле ял көндәрендә һауга батучылар теркәлмәне. Шулай да мин һезне төзәтеп үтәйем. Республикала әле 192 түгел, 195 рәсми пляж эшләп килә. Тагы өсәү асылды. Тагы өсәү асылды. Улар көн һайын тиерлек үзгәртеп тора. Шуга инде бына МЧС хезмәткәрләренең рәсми сайтында, шулай ук дәүләт комитетының рәсми сайтларында тикшереп карап барырга кирәк. Кем белер, кайһылар асыла, кайһылар ябыла. Шуга инде һәр вакытта ла ял итәргә барыр алдыннан сайттыгына асып карарга кирәк. Ни өчен ябыла? Һезнең контроль аркаһындамы? Бына хәзер койма ямгырлар китте. Койма ямгырлар булгас, ул һау кимәлле кайһылар урында күтәрелеп китә. Һәр бер пляж, бына рәсми пляж, ул контрольдә тотыла, тикшерелеп торыла, уның ярылы, һауының составы һәм һауының кимәле тикшерелеп тора. Шуга инде белгечләр әйтә икән, бу урында һау инергә хәвефле дип, без уны шул ук вакытта ябыла һәм рәсми сайтка теркәлеп тә куела. Шуга ял итәргә барыр алдыннан мотлак рәвештә уны карарга кирәк. Безнең бына ел башыннан алып бит инде әйтәбез, статистикага тукталып киткәндә бит инде 91 кеше һау курбаны булган, шуларның 9-ы балалар. Әмма ләкин бында бына 91 кеше барыһы ла һауга баткан дип әйтергә ярамай. Чөнки бына һәр бер эш буенча бит инде тикшерү эшләре алып барыла. 91 кеше ел башыннан алып һаудан үле килеш алынган, сыгарылган бит инде. Судмед экспертиза эшләре башкарылгандан соң 50 кеше генә һауга баткан дип исбатланды. Калганы? Калгандары бына бында инде бигрәк тә игътибарды балыкчыларга һәм үзебезнең һаулыгыбызга юнәлтергә кирәк. Чөнки балыкка барыр алдыннан күп осракта йөрәктәре авыртып, йөрәктәре туктап, шул ук бына исерткес исемлектәр исеп, һау курбаны булучылар бар. Нисек улай дигән һорауда тууы мөмкин? Кеше балыкка бара. Һәм уның йөрәге алдан авыртып, ирҙәр бит инде бигрәк тә һаулыгына игътибарһыҙыраҡ. Я булмаһа йөрәк авырта, мин балыкка сығып киләм. Йылға буйында ял итеп кайтайым, унда бит киреһенсә мин тынысланып кайтам дип уйлаусылар да бар, көсөйөп кайтам дип. Ә уға бына хәле насарайып китеп, һауға, ул бит яр буйында ултыра. Хәле насарайып, һауға ҡолап ҡына йығылып төшөп, йән биреп үлеп китеүселәр дә булды бит инде. Бына шуға кайда барһагыҙ да үҙегеҙҙең һаулығығыҙға иғтибарлы булығыҙ. Бигерәк тә бына йөрәгегеҙ ауыртып тора, үҙегеҙҙе насарыраҡ тояһығыҙ икән. Был ваҡытта, ғөмүмән был ваҡытта ғына түгел, һыу буйына бараһығыҙ икән, иҫерткес эсемлектәрҙе бөтөнләй ҡулланмаҫҡа. Төп сәбәптәр бына ошо үҙебеҙҙең һаулығыбыҙ һәм иҫерткес эсемлектәр арҡаһында һыу ҡорбаны булыусылар. Шуға инде статистикаға бигерәк тә иғтибар итергә кәрәк. Һыу ҡорбандары әленән-әле теркәлеп тора, сөнки бына ҡайҙалыр ҡойма ямғырҙар, ә ҡайҙалыр инде эҫе ҡояш ҡыҙҙыра. Рәсми пляждарға ғына барып һыу инһендәр. Бына ошо 50 кеше һыу ҡорбаны булған тинек бит инде, уларҙың барыһы ла рәсми булмаған пляждарҙа һыу ингән кешеләр. Ни өсөн рәсми булмаған пляждарҙа һыу инәләр? Сөнки теркәлгән пляждарда барыһы ла контрольда. Унда ҡотҡарыусылар да дежурт итә. Унда бит инде балаларҙы ҡарауһыҙ ҡалдырған өсөн, иҫерткес эсемлектәр эскән өсөн штрафтар ҡаралған. Ул штрафтарҙың күләме ҙур да түгел. Әммә ләкин халыҡ ҡарауһыҙыраҡ урынға барып, рәхәтләнеп ял итеүҙе хуп күрә. Үҙе рәхәтләнеп унда иҫерткес эсемлеген дә эсә, балаһы ла үҙ яйына йөрөй һәм бына ошо
кәйеф сафа, фәҗиғәле тамамлана. Әйткәндә, бына балаларның буенча уларга бәйле бәхетле сорактар. Улар шулай ук махсуслаштырылмаган һауыни урындарында теркәлгәнме? Әйе, бына безнең һуңгы осрак бит инде үткән азнала шаршамбы көнде булды. 12 яшьлек кыз бала мелкомбинатта бит инде дуслары менән бөтенләй Агыйдел буенда һыу инергә ярамаган урында һыу инеп бит инде тәрәнгә китеп һыу төбенә китте һәм аны инде коткаручылар икенче көннә генә кәүдәһен табып алып сыкты. Шуга бына балалар менән бигрәк тә әлеге вакытта безнең олыларның отпускаһына караганда балаларның каникулы озынрак. Улар менән көнне-төнне әңгәмәләр алып барырга кирәк. Хатта шундай осракка тарыһагыз, үзеңде нисек тоторга дигән һорау куеп та балаларга ошо юсыкта ла аңлату эшләре алып барырга кирәк. Уларга ла кагыла, шулай Әлбәттә, уларга ла һәм дә балаларга ла кагыла, чөнки бына бу 12 яшьлек бала бит инде дуслары белән һыу инеп йөргән була һәм тәрәнгә китеп һыу төбенә китә бит инде. Шуга бына үзең һауга бата башлаһаң ни эшләргә кирәк? Һәм инде үзең менән бергә йөзеп йөргән кеше бәләгә тарыһа, уга нисек ярдәм итү сорактарын һәр вакытта ла искә төшереп торырга кирәк. Әгәр дә инде үзегез һауга бата башлаһагыз, бында паникага бирелмәскә, сәбәләнмәскә һәм төрлесә йөзергә. Бына бер төрле генә йөзгән вакытта безнең бер генә мускулдар эшләй дә, калган мускулдар катып безне һыу төбенә тартып алып китергә мөмкин. Һәм елгага каршы йөзеп үзебезнең көчебезне сарыф итмәскә. Елга агымына гына каршы йөзергә тырышып, һәм унда салкан ятып йөзәһеңме, яисә төрле алымдарды кулланып, бына елга менән агымына гына агып, ярга табан сыгырга тырышырга кирәк. Инде бата барусы кешене күрһәгез, бында мин уны коткарам дип йөгереп барып төшеп китергә шулай ук ярамай. Берничә секунд кына бу сорактар булды, баланы коткарам дип хатын-кызлар өлкәннәрнең гомумән. Өлкәннәрнең дә гомере өзелде, үзенең кызын коткарам дип бит инде бына әсә кеше һыу курбаны булды. Иң тәүдә уйлап алырга кирәк. Һез уны коткара алаһыгызмы, юкмы? Һәм һауга батып барусыга тавыш бирергә. Без бында хәзер һиңә ярдәм итәсәкбез дип. Һәм коткарырга теләгән хәлдә лә инде уга кара-каршы йөзеп барырга түгел. Чөнки бу кеше паникалы, ул һезгә сытырман ябышып, һезнең үзегезне лә һыу төбенә тартып алып китүе ихтимал. Шуга инде уга арткы яктан гына барып, бына култык астынан гына эләктереп, ярга тартырга, сыгарырга тырышырга кирәк. Әгәр дә инде ул һезгә сытырман ябышып маташа икән, хатта ныграк итеп һугып, уны аңына килтерергә лә мөмкин һәм унан сумып икенче якка китеп, шулай ук арткы яктан гына килеп, хатта сәсеннән дә тартырга мөмкин. Ул һезгә иң мөһиме сытырман ябышмаһын. Арттан гына килеп, әкрен генә уны яр буена алып сыгырга кирәк. Һәм тәүге ярдәмдә ла инде бында күрһәтү, шулай ук дөрес күрһәтү мөһим. Быны ла алдан белергә һәм дә балаларга аңлатырга кирәк. Шулай ук үзебез дә бына ошо осракта югалып калуыбыз ихтимал. Шуга инде һәр бер кагыйдәләрдә кайдалыр барыр алдынан искә төшереп уйлап алырга кирәк. Иң мөһиме бәлагазаһыз ял итәргә булһын, шулай бит? Әлбәттә, бына әле яй тамамлануга табан барһа ла, безнең хатта шулай ук бына туристларыбыз тауга ла менәләр бит инде, халагышка ла сыгалар. Улар иң тәүге сиратта теркәлеп үтәргә тиеш. Шулай ук бына рәсми сайттарда барлык мәгълүматлар бирелгән, онда инде шылтыратып, кәңәшләшеп, хатта теркәлергә тиеш. Һәм бу тур группалар дип әйтәйек, нисә кеше бара, олылар бармы, балалар бармы, кемдер менән сыгалар, барыһы ла теркәлергә тиеш. Бу инде үзегезнең хәвефһезлегегез өчен. Чөнки бер хәл була калһа, коткаручылар һез бына шылтыраттыгыз, үзегезнең тәүәл генә кайдалыгыгызны аңлатып бирә алмайһыгыз. Һезнең тур группа теркәлгән икән, коткаручылар шундук уны аңлап аласак. Әйе, улар ошонда китте. Димәк, халагыш буенча ошлай агып килһә, елганың маршрут билдәле. Маршрут билдәле була һәм тизрәк ярдәмгә килеп җитә ала. Халагышка сыкканда бигрәк тә бит инде без һәр вакытта ла әйтә киләбез, үзегез менән мотлак рәвештә белгән инструктор булһын. Чөнки хәзер бездә йыелышып алалар да бына бернисә
гаилә төркем үзләре халагышка сыга. Ә бунда инде бөтә нәмәлә уйланып эшләргә тиеш. Шулай ук ага торган катамараныгызмы, кәмәләрегезме, ул 6 кешегә исәпләнгән икән, 6 кеше генә булырга тиеш. 12 кешегә исәпләнгән икән, 12 кеше. Шулай ук хезмәт әле азык-түлек, әйберләр дә алаһыгыз. Улар барыһы ла алдан исәпләнергә каралырга тиеш. Һәм инде Коткарусы жилеттар турында һүзе юк, шулай бит. Ул туралы инде әйтеп тораһыла түгел, мотлак рәвештә коткару жилеттары булырга тиеш. Хатта бына безнең айгырга барусылар да хәвефкә тарынып бит инде, унда коткаручыларның ярдәме кирәк булды. Хатта бына Торатауга менгәндә лә аягын менән бора басып кына бит инде катын-кыз хәвеф яраланды дип әйтәйекме инде, аягын тайдырды, имгәнде һәм коткаручыларның ярдәме кирәк булды. Шуның өчен бына хәвеф-хәтер безне азым хайын хагалап кына тора. Шуларның барыһын да алдан уйлап, ялыбызны матур кәефтә тамамлар өчен үзебезне тургруппабызны мотлак теркәйек. Гомумән, һау инеү мизгеле 31 августка тиклем дәвам итә. Шулай бит, димәк, шуга тиклем был махсуслаштырылган урындар эшләп торасак, шунда гына ял итәргә кәңәш итәбез. Әлбәттә, шунда гына ял итәргә кәңәш итәбез. Һәм инде бына балаларның калган бер 3 азна каникулы хәвефсез үтһен, улар менән әңгәмәләр карыйк, улар менән һөйләшәйек, улар бына хәвефсез урында гына һау инһен. Һәм бында һау инеү менән бергә бит әле янгын хәвефле балаларга бигрәк тә янып актуаль, шул туралы ла аңлатып үтәгене. Чөнки безнең бына яй көне бит инде барыгызга ла билдәле, Белорет районы Брештамак авылында бит инде шундай фаҗигале осрак теркәлде. Әлбәттә, гомерләре өҙөлмәне, кул биттәре янып бына Өфөлә дәваханала яталар. Чөнки балалар ял итеп йөргәндер һәм улар банкала ултырган дарыга тап була һәм шуга инде шырпы сыйып карар итәләр. Шырпыла балаларның буе yeткән урында яткан тимәк алып куелмаганмы, аңлату эшләре алып барылмаганмы, бынһы инде олыларга зур һорау һәм балалар ошо дарыга ут төртеп карай һәм үзегез аңлап торасыз, ул бит инде гөлт итеп кенә кала, баланың бите, кулдары, башы янып бына бик кенә шундый. Хатта әйтеп тә булмай, бала уйнаһа хәвефлеме, әллә телефонда ултырһа хәвефһезме? Бер һүз әйткәндә, телефонда ултырамы балагыз, әллә ял итәме, игътибар үзәгенән ыскындырмаска игътибардан шулай. Бала нимә менән кызыкһына, нимә менән шөгыльләнә, шуларны барыһында без ата-әсәләр белеп торырга тиешбез. Ул безнең төп максатыбыз. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә һәм матур кәңәштәрегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен беҙ Рәсәй Ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса баш идаралығы матбуғат хеҙмәткәре Ленария Ямалетдинова менән иҫкә төшөрҙөк. Йәйегеҙ хәүефһеҙ үтһен.